Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, Әнкарада 14 сәгатьсез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Игътибар, безнең кыска дулкындагы ешлык һәм эфир вакыты үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Безнең программа Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән уштапкыр www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinne кушымтасыннан Voice of Turkey Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшырубызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сиясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшырубызда Коръән Кәримнең Хадис сүрәсенең 1-нче алып 6-нчы кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Көкләрдә ва җирдә булган барчасы Аллаһка тәсбих әйтә. Аллаһ җиңелү белмәс кудрат һәм хикмәт иясе. Көкләрдәге, җирдәге бөтен милек байлык аныкы. Ул терелтә дә, үтерә дә. Аның бар нәрсәгә дә кудраты җитә.
Ул беренчедер, соңгысыдыр. Ул кылганнары белән күренә дә, үзе яшеренде. Ул барысында белеп торучы. Ул көкләрне вә җирне 6 көндә барлыкка китерде. Соңыннан гарышка урнашып, хөкемдарлык кыла башлады. Җирдән ни чыга, җиргә ни керә, күктән ни иңә, күккә ни менә, барысында ул белеп тора. Сез кайда гына булсагыз да, Аллаһ сезнең янында булыр. Аллаһ гамәлләрегезне күреп тора. Күкләрнең вә җирнең милке байлыгы аныкы. Бөтен эшләр бар тик аның хузурына кайтыр. Төнне көнгә катыштырыр, көнне төнгә катыштырыр. Күңелләрегездә ни бар, ул шуны белеп тора. Мөхтәрәм наҗарсыз, Коръән Кәримнең Хәдид сүрәсенең 1-нче алып 6-нчы кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Тапшыруларыбызны соңгы хәбәрләр белән дәвам иттерәбез. Израиль һөҗүмнәре дәвам иткәндә Нетаньяху Газзаның кайбер төбәкләрен басып алу белән яный. АКШ илбашы Дональд Трамп чит илләрдә җитештерелгән автомобильләргә һәм җиңел йөк машиналарына 25% тамгахана салымы кертә. ТРТ Татарчадан хәерле иртә. Бүген 27 март пәнҗешәмбе һәм көннең әһәмиятле темалары. Израильнең һава һөҗүмнәре нәтиҗәсендә Газзада тагын ким дигәндә 28 фәләстинле үлде. Һөҗүмнәрдә тыныч халык торак пунктлары һәм иләр тәмик итеп алынды. Израиль 18 мартта Газзага һава һөҗүмнәре башлатып ким дигәндә 830 кешене үтерде һәм якынча 1800 кешене яралады. Бу һөҗүмнәр гыйнварда тәэмин ителгән утны туктатуны бузып, 124 мең фәләстинленең яңадан яшәгән җирләреннән китүенә һәм гуманитар кризисның тагын да тирәнәюенә китерде. АКШ канун чыгаручылары һәм кеше хукуклары оешмалары Туфс университетында докторантурада укыган һәм Фулбрайт стипендиясе алган терек кызы Румейса Үстерүкнең Израильгә карата тәнкыйтьләре аркасында сак астына алынуын гаепләде. Үстерүк битлек кигән федераль агентлар тарафыннан көн уртасында кулга алынды. Рәсми затлар аны Хамасны яклауда гаепләсә дә, гаиләсе һәм яклаучылары бу дәгъваларны кискен рәвештә кире какты. АКШ канун чыгаручылары һәм кеше хукуклары оешмалары Үстерүкнең сак астына алынуын АКШта сүз иреге һәм гражданлык хукукларына карата киң күләм басымның бер өлеше булуын, бигрәк тә Фәләстин яклы булганнарга карата махсус рәвештә эшләнүен белдерәләр. Берләшкән Милләтләр оешмасының Фәләстин качакларына ярдәм агентлыгы Израильнең гуманитар ярдәм оешмаларының Газзага иң кирәкле әйберләрне җиткерү керешүләренең күбесен кире кагуын белдерде. Каты бәрелешләр икенче атна дәвам иткәндә агентлык төп кирәк яракларның тиз бетүен һәм ярдәм кертү рөхсәте бирелмәгән очракта берничә көн эчендә тулысынча бетә алуын искәртте. Агентлык Израиль рәсмиләре белән ярдәм кертү өчен алып барылган керешүләрнең күбесенең киртәләнүен һәм моның камау астындагы төбәктә гуманитар кризисны тагын да начарайтуына басым ясады. Судан суверенлык шурасы рәисе Абдулфаттах Әл-Бурхан армияның оператив ярдәм көчләрен төбәктән чыгаруыннан соң Хартумны ирекле азат дип игълан итте. Сишәмбе көнне армия кабат үз кулына алган Илбашы сараенда чыгыш ясаган Әл-Бурхан ватандашлар сугышы башланганнан бирле тәүге тапкыр Хартумга килүен белдерде. Җирле җитәкчелек тә Facebook аша ясаган белдерүдә оператив ярдәм көчләренең төбәктән чыгарылуын раслады. АКШ илбашы Дональд Трамп автомобиль импортына 25% тамгахана салымы кертеп, сәүдә киеренкелекләрен арттырды. Ак йортта чыгыш ясаган Трамп бу салымнарның АКШтан читтә җитештерелгән бөтен автомобильләргә кертеләчәген, әмма АКШта эшләп чыгарылган машиналарга кагылмавын белдерде. 2 апрельдә гамәлгә керүе көтелгән бу карар чит илдә җитештерелгән автомобильләрне һәм җиңел йөк машиналарын үз эченә ала һәм салым бу товарларга карата хәзерге тарифларга өстәләчәк. ТРТ Татарчадан көннең мөһим темаларын тыңладыгыз. Тагында күбрәк мәгълүматны 3 тапкыр www.trt-global.com/татар сайтыннан карый аласыз. Төркиянең тышкы сәясәте.
Muhtaram Tomşar, Türkiye'nin tышкы siyaseti topшу düzmemizдің бүгінгі чаралышында стратегик бәйләнеш түшінчесі hem Türkiye'nin Урта коридор стратегиясы темасына тукталып узарбыз. Ол кыры мөнәсәбәтләр бүлегеше фәннәр докторы Джемил Дуач Ипекнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Бүгінгі дүнияда Америка Кушма Штатлары, Кытай һәм Авропа Берлеге кебек глобаль актерлар һәм Төркия кебек глобаль актерлыкка көчле намзәтләр Оскарма проектларына йогынты ясау көрәшен алып бара. Кытайның 2013 елда башкаткан Пояс һәм юл инициативасы бу көндәшлекнең башлангыч ноктасы буларак күренә алына. Кытай зур күләмле капитал саулары белән Азия, Африка һәм Европаны тоташтыручы челтәрләрне төзегән булса, башка көчләрдә үз альтернатив бәйләнеш стратегияләрен үстерде. Бу көндәшлектә актерлар төрле усуллар куллана. Кытай Хөкүмәт ярдәме белән алынган кредитлар һәм төзелеш проектлары белән тиз һәм киң кырлы оскырма сала. Азиядә, Африкада һәм Европада портлар, тимер юллар һәм энергетика корылмаларын төзеп, икътисади йогынтысын арттыра. АКШ һәм бүлектәшләре исә сыйфат, үтә күрмәлелек, ачыклык һәм дәвам итүчәнлек, тотрыклылык нигезләре белән хәрәкәт итә. Вашингтон шәхси тармакны да барышка кертеп һәм югары стандартлар эзләүче инициативалар белән Кытайга җавап бирергә тырыша. Мәсәлән, Зәңгәр нокта шилтәре кебек. Авропа Берлеге дә 2021 елда игълан иткән глобаль кичү стратегиясе белән яшел һәм санлы юнәлешле проектларга финанслау тәэмин итеп, үсеп килүче илләрдә Кытайның йогынтысын баланслауны максат итә. Нәтиҗәдә, оскырма инвестицияләре бары тик үсеш коралы гына түгел, бер вакытта геополитик йогынты ясау юлына әйләнде. Глобаль бәйләнеш көндәшлегенең анык мисалларын 3 зур инициативада күрә алабыз. Кытайның пояс һәм юл керешүе, Авропа Берлегенең глобаль кичү стратегиясе һәм Америка Кушма Штатларының әйтеп баручанлыгындагы Зәңгәр нокта шилтәре. Пояс һәм юл инициативасы Кытайның 2013 елда игълан иткән глобаль оскырма һәм үсеш адымы. Бу инициатива бер яктан Коры җир белән Кытайдан Европага барып җиткән ефәк юлы икътисади поясын, ягъни тимер юлы, автоюл, үткәргеч кебек җирүсе коридорларын. Икенче яктан да диңгез юлы белән Азиядан Африкага һәм Европага барып җиткән диңгез ефәк юлын үз эченә ала. Бу кысада Кытай бүгенге чаклы 140тан күбрәк илгә инвестиция һәм кредит тәэмин итеп, портлар, тимер юллары, энергия станциялары һәм индустрия төбәкләрен төзеде. Максат Кытайны сәүдә юлларының үзәгенә урнаштыру, яңа базарлар һәм чыганаклар ресурслар белән багланышларын ныгыту. Пояс һәм юл инициативасы уртак илләргә оскырма мөмкинлекләрен тәкъдим итсә дә, артык бурычлану һәм Кытайга стратегик бәйлелек рисклары аркасында бәхәсләргә дә сәбәп була. Глобаль кичү программасы белән Авропа Берлеге 2027 елга кадәр 300 миллиард евро инвестицияне мобилизациялауны планлаштыра. Инвестициялар беренче чиратта санлы технология, климат һәм энергетика, транспорт, сәламәтлек саклау һәм мәгариф өлкәләренә салына. Глобаль кичү бирәктә Африка, Азия һәм Латин Америкада оскырма проектларына булышлык итеп, үсеп килүче илләргә Кытай кредитларына альтернатив финанслау вариантын тәкъдим итүне максат итә. Үтә күренмәле финанслау һәм югары экологик эшче кеше стандартлары шарты белән проектлар тормышка ашырылырга планлаштырыла. Зәңгәр нокта шелтәре Америка Кушма Штатларының Япония һәм Австралия белән 2019 елда башлаткан инициатива. Глобаль оскырма проектлар өчен сыйфат сертификатын тәэмин итүне максат итә. Бәйсез
секретариат тарафынан проектларга экологик, социаль һәм җитәкчелек критерийләренә карап, зәңгәр рослау мөһире биреләчәк һәм бу рәвешле шәхси тармак инвестицияләре ышаныч астына алыначак. Бу алым 2021 елда Г7-нең тагын да яхшырак дөньяны яңадан төзү планына илһам бирә һәм 2022 елда Г7 илләре глобаль оскырма һәм капитал салу уртаклыгы исеме астында 2027 елга кадәр 600 миллиард доллар капитал салу максатын ачыклады. Төркиянең урта коридор стратегиясе тарихи Ифәк юлының хәзер Каспий аша узучы линия аша җанландырылуын максат итеп ала. Бу Транс-Хәзәр көнчыгыш-көнбатыш коридоры Төркиядән башлап Гөрҗистан, Грузия һәм Азербайҗан аша хәзер диңгезен узып, Урта Азиягә һәм Кытайга барып җиткән сәүдә юлы. Урта коридор проекты еллар буе шекләнгән алгарышка карамастан, соңгы халыкара тараккыятлар нәтиҗәсендә стратегик әһәмиятен казанды. Урта коридор Кытайдан чыккан йөкләрнең Казакстан аша хәзер Каспий диңгезе юлы белән Азербайҗанга һәм Төркиягә, аннан Авропага җитүен тәэмин итүче маршрут. Бу линия дөньядагы Русия аша Транс-Сибир юнәлешенә альтернатива барлыкка китерә. Урта коридорның үзенә җәлеп итүчәнлегенең артуының иң мөһим сәбәбе ераклык, дистанция һәм геосәяси өстенлекләр. Бу юнәлеш Русия аша узучы Төньяк коридорына караганда якынча 2000 чакрымга тагын да кыскарак һәм диңгез юлына караганда йөкләрнең 15 көнгә тагын да тизрәк баруын тәэмин итә. 2022 елда башланган Украина сугышы аркасында Русия-Беларус линиясе өзелеп калгач, урта коридор ышанычлы альтернатива буларак алга планга чыкты. Төркия геостратегик торышы аркасында көнчыгыш белән көнбатыш арасында табигый күпер вазгыятында һәм шушы өстенлекне куллану өчен күп яклы бәйләнеш стратегиясе алып барыла. Төркия Авропа оскырма шелтеренә интеграция өчендә тырышлык күрсәтә. Мәсәлән, Транс-Авропа транспорт шелтере белән үз тимер юлы линияларын тоташтыру, танап кебек энергетика проектлары белән Авропаның тәэмин итү куркынычсызлыгына өлеш кертү. Булардан кайберләре. Кыскасы, Төркия күп яклы бәйләнеш дипломатиясын алып бара. Көнчыгышта урта коридор һәм охшаш проектлар белән Азия белән сәүдә элемтәләрен ныгыткан булса, көнбатышта Авропа берлеге һәм Г7 ярдәме белән алып барылучы инициативалар белән бергә инвестиция һәм технология агымын җәлеп итәргә тырыша. Рәсми белдерүләрендә дә Төркия кыйткалар ара бәйләнеш үзәгендә урын алуны икътисади муллык һәм региональ тотрыклылык өчен корал буларак билгели. Бу вазгыять глобаль бәйләнеш көндәшлегендә Төркиягә мөһим форсатлар тәкъдим иткән булса, алып барган баланслы, тигез һәм прагматик тышкы сәясәтенең дәвам итүчән тотрыклы булуын зарур кыла. Мөхтәрәм тамашачылар, халыкара мөнәсәбәтләр бүлегеше фәннәр докторы Җәмил Дуаш Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркиягә татар хуҗратына багышланган тапшыр дизмәбезнең бүгенге 13нче бүлегендә Хәлим Сабит Шибай Казанны турында сүз алып барабыз.
Хәлим Сабит Шибай Казанны Рәсәйдә туып үсеп гомеренең күп өлешен Анадолуда уздырган дин галиме, җәмәгать эшлеклесе, сәүдәгәр һәм журналист. Хәлим Сабит 1883 елда Сембер губернасына кергән кече Тархалны Лабит авылында. Сабирҗан Сабитов һәм аның хатыны Хаят ханым гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч һәм урта белемен ул 1890 елдан 1897 елга кадәр Самарада ул. Шуннан соң ул белем алуын Улы Тархан авылында урнашкан Халимия мәдрәсәсендә дәвам иттерә. Дини белем алу белән бергә ул урыс мәктәбендә тамамлый һәм яшь булуына карамастан Оренбургта урнашкан үз чорында татар дөньясында иң алдынгы мәдрәсәләрдән берсе булган Хусайния мәдрәсәсендә укыды. 1901 елда Хәлим мөгаллимлек вазифасын ташлап Истанбулга күчә. Анда ул башта Мәрҗан исемле урта мәктәптә укый. Шул вакытта ул Фатих мәчетендә ул шурның танылган галимнәренең берсе булган Дагыстанда Абдул Фаттах әфәндедән дә шәхси дәресләр алды. 1906 елның февралендә Мәрҗан урта мәктәбен тамамлагач, Дарел-Фәнун университетының теология бүлегенә укырга керә. Хәлим илаһият бүлемен 1910 елның июлендә тамамлый һәм шулай ук урта мәктәптә укытучы булу хукукын алу өчен имтихан тапшыра. Соңрак Хәлим Сабит Түркистан якларына сәяхәткә чыга. Бу сәяхәте аны Алтай тауларына кадәр алып бара. Әлеге сәяхәтендә ул Урта Азиядәге төрки халыкларының яшәү рәвешендә өйрәнә. Аның турында язучылар Хәлим Сабитның төрки телләренең күбесен әйбәт белүен, уйгырча сөйләшүен язалар. Бу вакыт эчендә ул Казанда да булырга өлгерә. Анда Мөхәммәд Рәхим Габдразаковның кызы Зәлиха, кайбер чыгынакларга күрә Зөләйха туташка әйләнә. Аларның туе мәшһүр Акшуриннарның авылы Зыя башында 1911 елның 2 октябрендә була. Әлеге кызыклы сәяхәткә кагылышлы язмалары һәм күзәтүләре соңрак Түрк йорты журналында Алтайларга таба исемле мәкаләләр сериясе буларак басылып чыга. Аның әлеге сәяхәт язмалары 2017 елда Сәлмә Гүнайдын тарафыннан хәзерге төрек теленә тәрҗемә итеп басыла. Төркиягә кире кайткач ул 1912 елның сентябрендә Геләнбеви урта мәктәбенә дин фәннәре укытучысы итеп билгеләнә. 1914 елның мартында исә университетның Сейди шәһәрендәге Улуми шәрия филиалында Мәхмүд Әсад әфәнде җитәкчелегендә ислам тарихы һәм диннәр тарихы курсларын укыта башлый. Һәм шул ук елны Мәхмүд Әсад әфәнде хөкүмәттә чиновник итеп билгеләнгәч, аның урынына укытучы булып эшли башлый. 1915 елның ноябрендә Дарел-Фәнун реформасы вакытында Хәлим Сабит Зия Гөкәлб тәкъдиме белән әдәбият факультетының төрле бүлекләренә чакырылган яшь профессорлар арасында була. Аның биредәге хезмәте 1919 елның 24 мартына кадәр дәвам итә. 1925 елның мартында аны кире Дарел-Фәнунгә ислам хукукы укытучысы буларак чакырсалар да, ул бу вазифаны кире кага. Ләкин 1933 елда Дарел-Фәнундә укытырга теләк белдерсә дә, Мәгариф министрлыгы аның гаризасын кабул итми, университетка кире алынмый. Хәлим Сабит укытуны ташларга мәҗбүр булгач, коммерция эшчәнлегенә керешә. Ул 20 ел дәвамында сәүдә белән шөгыльләнә. Бу чорда ул Төркиядә вакыт-вакыт булса да, күп вакытын Европаның ире шәһәрләрендә һәм аеруча Балтик буе илләрендә үткәрә. Хәлим сәүдә эше белән Германия, Австрия, Болгария, Англия, Италия, Венгрия, Маҗарстан, Румыния һәм Россиягә, Русиягә сәяхәт кыла. Ул бу илләргә афьюн, тәмәке, каләм һәм төрле азык-төлек белән сәүдә итә.
опиум сәүдәсен милләштерү һәм Икенче дөнья сугышы башланганнан соң 1939 елда Төркиягә кайтты. Шул ук елны ул Авропада басылып чыккан Ислам энциклопедиясын төрек теленә тәрҗемә итүгә багышланган әзерлектә басма секретаре булып эшли башлый. Аның әлеге хезмәте 1944 елның августына кадәр дәвам итә. Бу энциклопедия үз чоры өчен яхшы чыганак булып тора. Ул бүгенгесе көндә дә күп хезмәтләрдә чыганак буларак кулланыла. Хәлим Сабит белән бергә әлеге хезмәткә башка татар галимнәре дә өлеш кертә. Хәлим Сабитның соңгы рәсми хезмәт урыны 1944 елның 19 августында билгеләнгән Диянет эшләре җитәкчесенең киңәшчесе. Гомеренең соңгы елларын авыру белән үткәргән Хәлим Сабит 1946 елның 27 декабрендә Анкарада мәңгелеккә күзләрен йома. Ул Анкара шәһәрендәге Җәбәҗи Хосри зиратына җирләнә. Хәлим Сабитның иҗатына килгәндә, ул Зия Гокаль белән берлектә Төрек учаклары оешмасын төзүдә катнаша һәм аларның чараларында да катнаша. Ул Сират Мөстәкыйм журналындагы иҗтихад турында исемле мәкаләләр сериясе белән Дарифөрүндә студент чагында басылып чыккан һәм шул ук журналның дәвамы Сәбилә Ришат журналында Хаш һәм Какба исемле мәкаләләр сериясе белән җәмгыятьнең игътибарын җәлеп итә. Ләкин аның тип фәнни эшчәнлеге Ислам мәҗәлләсе исемле үзе тарафыдан чыгарылган журналда күренә. Әлеге журнал 1914 елның 12 февралендән 1918 елның 30 октябрьдә кадәр 63 сан буларак чыгып өлгерә. Бу журнал Рәсәй мусульманнары тарафыннан да яратып укыла һәм татар зиялылары да бу журналда үз язмалары белән актив катнашалар. Нәтиҗә буларак, шуны әйтергә мөмкин. Гомеренең күпчелек өлешен читтә уздырса да, ул татар матбугаты белән арасын өзми. Мисал өчен, аның Шура журналында мәкаләләр сериясе басыла. Мөхтәрәм ташар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгы шушының белән ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәбез. Шушы атна ахырында эфир вакытыбыз һәм кыска тулкындагы ешлыгыбыз үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшырыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц ешлыгыннан тыңлыйларсыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.